артисты Ринат Абыйгыз Шәмсетдиновны. Зөлфия Абыйгыз Закировны чакырабыз. Диләр апагыз Фәттахованы чакырабыз. Рәхмәт. Һәм минем әлеге сәхнәгә сөйләшүгә шушы артистлар янәшәсенә безнең горурлыгыбыз булган үзебезнең театр артистларыбызның Чаллы драма театры артистлары Инҗа апа белән Чулпан апагызны да чакырасыбыз килә. Менә әле, күрегез әле безне. Без сөйләшәбез театр дөньясы хакында һәм сез читтә генә утырырга тиеш түгелдер дип уйлыйм. Менә әлеге очрашу безнең өчен әйдәгез ике театрның тандемы булсын. Ике театрның дуслыгы булсын. Чөнки без бик сөенәбез әлеге очрашуларга. Әлеге очрашулар безнең гимназияның традициясе. Без инде 2014 елдан бирле Галиәсгар Камал театры артистлары гастрольләргә килергәндә шулай бөтен хәзер Галиәсгар Камал театры артистлары белән кунакта булып чыктык. Безнең шундый дуслыгыбыз һәм Аяз Гыйләҗев исемендәге Чаллы драма театры артистларын шулай без яратып, аларның спектакльләренә йөрибез гимназиябез белән. Инде бүгенге кичәдән соң безнең дә сезнең белән шундый иҗади дуслык урнашыр дип ышанып калабыз.